Мен дөньяның иң матур төшендә тудым. Бер кезде андый җирне күргәнегез юктыр әле. Буа районы Яңа Шишкаб авылында тудым. Безнең авылыбызда мәктәп бар иде. Шул мәктәптә рәхәтләнеп укыдым. Ул мәктәпне кичкәнә чагымда әнидән сораганмын икән. Мин спорт ярышларына карарга ярата бала чакта. Әнидән сораганмын икән. Әнием, мәктәпне тәмамлаганда алтын медаль бирәләрме дип сораганмын. Әни ул вакытта бирми торган булганнар, ләкин әнием барып әйткән, бирәләр улым дип. Һәм мин шуңа ышанып, чынлап та алтын медаль белән укып бетердем ул мәктәпне. Аллага шөкер. Аннан соң Казан дәүләт университетының юридик факультетына укырга кердем. Шуннан соң әдәби иҗат белән шөгыльләнә башладым һәм бөтенләй икенче бер дөньяда яши башладым мөгаен. Чөнки Казан дәүләт университетының Әллүки әдәби иҗат берләшмәсенә чиратлы рәвештә дип әйтим, килеп эләктем һәм шуннан башланды бөтенесе дә. Аның эчендә язгалы идем, әлбәттә, язмаган кеше ул түгәрәк эләкми, ләкин бер-береңә аралашу, көн сайын, атна сайын диярлек, ниндидер бер яңа дәрес алган шикелле бит инде ул. Аның җитәкчесе Галимҗан Гыйльманов язучылар ягыннан, укучылар ягыннан, студентлар ягыннан дип әйтик инде, Ленар Шәйх старшысы иде. Һәм менә алар икәү бик татар филологиясе һәм тарих факультеты биналарында дип әйтик, аның бүлмәләрендә менә дигән итеп оештыралар иде. Шуңа күрә менә шул Әллүкинең җимешедер инде мин мөгаен. Ләкин без барыбыз да бер-беребезгә тәэсир итәбез, барыбыз да бер мөхит кешеләре, бер ниндидер хөррият кешеләре, без хөррият балалары дип әйтергә була. Чөнки без нәкъ менә илебездә демократия булган вакытта, демократия җилләре исә башлагач туган балалар. Әлбәттә инде ул абсолют демократия ул беркайда юктыр мөгаен. Әлбәттә ниндидер сәясәт бар, ниндидер әйбер бар, ләкин Аллага шөкер менә шул вакытта туыбыз белән бик без шатланабыз, сөенәбез дип әйтер идем. Direkt olaydı. Şu kadar sizler gittiniz hele hatirelerinize. Rifat bala çağında bik eybet buldu endi ol. Subhanallah. Min anardan her vakit kanagat buldum. Özüm de mektepte işledim. Öz balan şunda tertipsiz bulsa bik ağır bit ol. Min anardan kanagat buldum. Eybet okudu, tırıştı. Onun iyi işler işle tegrey bulay dip onu iretip tırası bulmadı Allah'a şükür. Allah Teala yerden bildi mene şunday elhamdülillah eybet malay buldu. Bala çağını indi eşikte biterge indi hazır notup barabız indi bala çağında gül şulay ılı bulgan şekilde bizge eşikte biterge kızıklı vaqtlar indi her bir balada bula tıran çağı indi onun her vaqtta da indi kim etmişli oynaganda indi biz birge oynaydırıp ondan soň indi näse diп etem aның gel tırışlık ýagyndan ol gel birinçi bulas kildi aның her bir jerde de şoň üçin tırışaydı bütün jerde baranda da koya barsak da biz jegere başlasak da iki oynarga idegene oynaganda da haman men birinçi bolam diýip mene şonday oýunlary bilen de haman tırmuşda da şulay ýaşady indi ol. Ýaşaýdy Allaha şükür elhamdülillah. Oyunda tiştin şu birinci bolam dip. Ha. Oyunda tiştin birinci bolam dip. Şu birinçi bolam dip anan bir şonday bir wakaga da boldy esке düşdi häzir. Ona bizim aýtyp jiberde. Nide birinçi şu biz ýyklara ýatan aldan näse jigirip gitdi de men birinçi bolam diýip baryp bizning maňgaýybız bilen nige de berildik. Bu taryhada berildik. Mine şu aýtyr birinçi bolasy kildi bizde häzir. Şonday wakaga boldy bizde. İstelikli boldy olansy mene şol. İstelik boldy ýetdi. İstelik boldy şundan aýa. Мәктәптә артык тәртипле укучы идем мин. Бик кызганыч дип әйтим инде, бераз шаянрак та, бераз тәртип бузсам да ярагандыр мөгаен. Ләкин инде тәртип бузган балаларга да укытучылар күзлегеннән күзәтеп дип әйтим инде, аларны тыйып, аннан соң тәнәфесләрдә, башка вакытларда умалар белән сугышып үтәйин көннәрем. Шуңа күрә мин теге һәр вакыт укытучылар яклы идем. Укытучылар да минем яклы булгандыр инде, шуңа күрә менә шулай Аллаһның рәхмәте белән алтын медальгә тәмамладым. Иң якын дәресем әлбәттә әдәбият. Ул безнең дөресен әйткәндә, ул әдәбиятның яратам дип әйтәм, ул дәрестә рәхәтләнеп ял итеп чыга идек без. Әлбәттә математиканы яратам, физиканы да, алар тарихны яратам бик, тарих укытучыбызны ярата идем. Ләкин менә әдәбият дәресендә анда күбрәк ял итәсең. Анда ничек дип әйтим, рәхәтләнеп ял итәсең, шуңа күрә инде. Хәтта теге шигырь ятларга кирәк булса, тизгенә ятлыйсың да инде сөйләп бирәсең. Ләкин укытучыбызның Гөлсания Пәсәләхова урыны җәннәттә булсын, шундай матур итеп дәресләрне алып бару, аның җанын тәнен биреп эшләве мөгаен һәрберебезгә тәэсир иткәндер. Чөнки менә яратып эшләгән укытучыны барыбер сизәләр инде, балалар да сизә. Әлбәттә ул
миңа икеле куйды бер мәртәбә. Һәм шуның аркасында мин тагын да әдәбиятны кайрата башладым. Чөнки 9-нчы сыйныфта вакытта беркем дә укып килмәгән, без инде әдәбиятта ияләшкән бит, җиңел генә торып басасың да, үткән дәрестә искә төшереп нәрсәләр сөйлисең. Без инде монда рун язулары турында бер нәрсә дә белеп булмый. Әдәбиятта бит гадәттә алдап була, менә бу чиракта алдап булмый. Белмисең икән, белмисең. Шул рун язулары аркасында дип әйтик инде. Нәрсәсе кызык, ул миннән сорады. Мин җавап бирә алмагач икеле куйды. Тагын бер егеттән сорады, икеле куйды. Шунда мәктәп үз малаеннан сорамады инде, үз малае да безнең белән укый иде. Аңа да икеле буладыр дип, ул да отличник. Шуңа күрә ни кызганыч, менә шулай икеле алдым. Һәм шуннан соң безнең 6-7 дәрес калган иде әдәбияттан, чирек биткәнчә. Безнең бит инде бер икелене 6-5 төзәтә дип беләдер, 7-5 төзәтә дип. 6 булса да ярый, менә шул 6-7-5 алып, дәрес сайын катнашып, менә шулай итеп әдәбият белән кызыксынып китеп, аннан соң олимпиадаларга йөреп, менә шулай башланды инде. 9-нчы сыйныфта менә җитди әдәби тормышка кирип киттем дип әйтергә була. Беренче тапкыр ничектер буталдым дигән бер шигырь язган, шаянрак кына инде. Һәм ул Байрак, үзебезнең Буа районы гәҗитендә, Байрак гәҗитендә чыкты. Һәм мин шул шигырьне күргәч, үрле-кырлы сикергәнне әле хәтерлим, инде ничектер сикердем, башым түбәгә тия язды бугай. Менә шулай сөенгәнем әле дә исемдә. Инде ничек дип әйтим, әле ул шигырем бигрәк матур булган дип килеп әйткәч, тагын да канатланыбрак иҗат итә башладым. Менә шундый хатирәләр, әллә инде хатирәләр искә төшердегез сез миңа дөресен әйткәндә. Әле хәзер хәтта кем әйткәне дә искә төште. Үзебездән берничә сыйныф кына югарыда укыган бер апа дип әйтик инде, кыз дип әйтик. Шул әйткән иде, Рифат, синең шигырьләрең матур булган дип, бик ошаттым дип. Менә шул сөенечләр әле дә исемдә. Яраткан шигылем, яраткан шигырьләрем мин бик күп. Бик күп тә бер яктан караганда, әлбәттә инде без ничек дип әйтим, шушы әдәбият белән шушы дөньяда яшәп ятабыз. Шигырьләрем, нәрсә дип әйтим, машина юрга яратам мин. Әлбәттә һәр вакыт кай вакыт пычракта була торгандыр, ләкин шундай иң күп тәм бирә торган, менә бала чакта велосипед юрга ярата идем. Хәзер менә машина булгач, Аллаһка шөкер, менә ничектер йөрү ул бер төрле тәм бирә, менә юганда инде бөтенләй икенче төрле тәм аласың, күңелеңә рәхәтлек аласың. Аллаһка шөкер, менә шундай матур машинам бар дип, әле ул ямьсез машина матурланып та китә бит юган саен. Менә шундай яратам. Алай кемнән килгәнен түгел әйтеп булмый инде. Мин бала чактан үземдә 3 яшымнан китап укый башладым дип әйтсәм ялган булмас. Әлбәттә, мин анда тиз итеп укымаганмындыр инде, әкрен-әкрен хәреф чыгамдыр, мин аны хәтерләмим. Үземне хәтерләгәндә әйбәт кенә шигырь алай әкрен укымый торган идем мин. Өйдә мин әтинең бер туган апасы Дивапа Гөлсирә, ул һәр вакыт китап арап кайта дип Казаннан безгә авылга кайткан саен. Әнием мин 3 яшьлек чагымда ук Мәскәүдән хәрефләр алып кайтты. Уенчык хәрефләр, шундый магнитлы хәрефләр иде алар. Алар белән башта машина итеп тә уйнаганым булды, төрле уеннарда уйнаганым булды, биатлонда ясаганым булды ул хәрефләр белән. Ләкин шул хәрефләр белән өйрәнә, укый, ничектер укарга да өйрәнеп киттем, кызыксынып та киттем ул хәрефләрне өйрәнә. Чөнки ул вакытта әле 90-91 еллар, ул вакытта әле Советлар Союзы, әле монда күп балалар ул илне күргәннәре дә юк. Менә шул вакытта бик кадерле әйбер иде һәм менә миңа шуннан кызыксынып киткәнмендер. Дивәним үземнең менә без әби бабай белән үстек дип әйтик, Дивәни белән. Дивәнидә көне-төне гәҗит укыйлар иде. Гәҗитне Дивәнидә укый иде, Дивәнидә. Дивәним бигрәк әдәби китаплар укырга ярата иде. Казанларын алдыра иде бездә. Пачка чормадай чормада ята иде. Һәм аны үсмер чакта да инде бераз шигырь белән кызыксына башлагач та бик күп укыдым. Ул әсәрләрне карап әйтәм, иң кызык әйберләр шушы икән. Шуңа күрә менә шул дөньяда үстем инде. Һәм минем әнием ягыннан дип әйтим, Нурулла, ул инде бала чагында ук шигырьләр яза башлаган дип беләм. Аның хәтта берничә дәфтәре булган өйдә. Ул үзе Ташкентка инде өйләнгәч Ташкентка китеп, алар шунда яшәп калмакчы булганнар, Үзбәкстанда. Ләкин кире кайтырга туры килгән, чөнки аның өйләре янган. Шул янган вакытта аның бөтен иҗаты юкка чыккан дип әйтик инде. Әлбәттә, үзе үлгәч берничә шигырен табып укыдым, хайран гына матур гына шигырьләр булган икән. Һәм чынлап та Дивәтим менә Нурулла урыны җәннәттә булсын, чынлап та бик яхшы шагыйрь булган икән. Әлбәттә, инде күтәреп җибәрмәгәннәр, шуңа күрә инде ул танылмаган һәм район дәрәҗәсендә бәлки шул үзе өчен генә язып калгандыр.
Шулай ук әниемнең бер туган сеңелләре, энеләре бөтенесе шигырь язадыр. Минем әнием шигырь язмады һәм әнием язмаганга күрә, минем хәтта әтиемнең дә шигырь язганы бар. Ул шулай рифмаларга китереп, идәгел шаярып, көлеп сөйләшкәндә, һәрвакыт рифма белән сөйләшә иде. Ниндидер бер сүз әйтәбез, шуңа рифма табып уйныйдыр, әти белән. Һәм әтиң дә хәйран кызык кына рифмалар табыла иде. Әле бу гомумән шигырь язарга уйлаганчы булган хәлләр булар барса да, мин шигырь язсам, миңа ияреп әйткән дип әйтер идегез, ләкин юк. Һәм шулай барсының эчендә рәхмәт инде менә, бөтенесе дә, монда бөтен факторлар да булгандыр. Әйе, төшемдә шигырь язганым бар. Ул иң кыены шул төштә язу. Чөнки төштә әле аны язып та куясың дәфтәргә. Һәм уянып киткәч, дәфтәргә язмаган булсам, бәлки әле бу төштер минем унутмаска кирәк дип истә тотар идем. Ләкин мин аны төшемдә дәфтәргә язып куйдым бер шигыремне. 4 строфалы шигырь иде ул. Уянгач, шуның бер строфа ярамын кичкә искә төшердем. Әлбәттә, иң уңышлы урыннарын һәм калганын инде истәп язып битердем. Менә шундый истә калган. Әлбәттә, бик үкенечле буладыр онытылып биткән булса. Һәм әлбәттә, онытып бетергәннәр дә бар, үкенечле калганнар да бар. Һәм аларны инде хәзер белеп тә нәрсә язганым тегем. Ничек дип әйтим, ләкмәгән балык һәрвакыт зур була инде ул. Ышкынган балык. Шуңа күрә монда да зур шигырьләр, зур талантлы әсәрләре менә шулай юкка чыга инде шунда. Иртә белән кәеф булсын өчен, әлбәттә, тәмләшәргә кирәк иртә белән. Беренче чиратта. Барыгыз да белә торгансыздыр, ләкин мин шулай итәм. Әлбәттә, инде кәеф күтәрер өчен кофе эчеп җибәрсәң, кәеф күтәрелә. Һәм иртәрәк торырга кирәк. Мин мәсәлән соңрак торган саен кәефем начаррак була. Ял көннәрне бигрәк тә ялгышка чыганда инде ул арылган була да 8-9-да уянып китсәң, инде анда күңел әрни башлый. Ярты көнемне йоклап үткәрдем бит инде дип, дөньяны күрмичә калам дип. Шуңа күрә менә йоклап калмаска иде бүтән теләк. Һәм йоклап калмасаң кәеф була. Нинди иң бер чыган проблема, әлбәттә, тел инде безнең бүгенге көндә. Ул безнең үскән чакта да анда Нәҗибә апалар ашынып язалар иде, татар теле бетә дип нәрсә. Без инде уйлыйдыр, менә без яшәбез бит әле, ничек татар теле бетсен инде дип. Һәм инде хәзер менә үзебез олыгайгач, мөгаен шул рольләргә күчә торганбыздыр, тел эчендә бик борчыласың һәм милләтебез эчендә борчыласың. Чынлап та динебез эчендә борчыласың, үзебезнең мөселман кешеләр өчен борчыласың, һәм бигрәк тә хәзер Фәләстиндә шундый авыр хәлләр була, әлбәттә, мин турыда шигырь язганым юк, бәлки кирип җитә алмагандыр ул халәткә, чөнки анда шигырь язып булмый, ул видеоларны карый башласаң күзгә яшь кенә килә. Мөгаен шул тәэсир белән язарга да кирәктер, ләкин менә бу әйберләр мине бик борчый. Иншалла, мин булар турында язармын да. Чынлап та вакытыгызны бушка үткәрмәгез, экспериментлар ясагыз. Мәсәлән, сез әлбәттә классик шигырьдә язарга тиеш. Бөтен ирекле шигырьләр белән шашып алыгыз, ак шигырьдә язып карагыз. Гомумән, бу мин инде бу шигърият мәсьәләсендә әйтәм шагыйрьләргә. Бөтен кешене укыгыз. Әлбәттә, яхшы язучылар укыгыз, Тукайдан башлап дип әйтик инде. Аннан соң, мәсәлән, Мөдәррис Әгълам, Зөлфәт кебек. Һәм безнең бөтен анда Раул Фәйзуллин, Рәт Харислар барсында укыгыз. Һәм үзегезгә ниндидер менә әдәбиятны күз аллау барлыкка киләчәк сезнең. Һәм сез шуның кайсы ягын яратыр идегез. Башта классикларыбыздан башласагыз хәерлерәктер дип уйлыйм инде. Томлыклар укып чыгыгыз, Муса Җәлилне укып чыгыгыз. Мәсәлән, без аның беләбез әлбәттә Муабит дәфтәрен. Аның башка төрле иҗаты ничек икән, аның балалар иҗаты ничек икән. Балалар өчен бөтен өлкәдә үзегезне сынап карарга кирәк. Чөнки сез әле сезнең өчен, ничек дип әйтим, иҗат итү бик җиңел хәзерге вакытта. Сезне бер нинди нәрсә бәйләми, сез ирекле, әле иң күбе дигәндә инде дәрс әзерлисе бар. Бер яктан дәресләрне әзерләргә кирәк. Әлбәттә, монда яхшы укыгыз дип әйтәм. Чөнки интеллект җитмәсә, беренчедән иҗатны теләсәң ничек итәргә була дип уйламагыз. Чөнки беренчедән иҗат иткәндә язарга кирәк, хатасыз итеп. Бу орфография ягыннан. Әлбәттә, сез күп китаплар укысагыз, бу сезгә мондый мөмкинлек булыр ала дисә, хата җибәрмәссез. Шулай ук дөньяга карашыгыз да киң булсын. Шул ук мәктәптә керә икән астрономия. Мәсәлән, язучы кеше өчен астрономияны белү кирәк. Мәсәлән, шул яктылык юлларын кадәр бара.
bir yılda күпме ара үтә икән. Аларның барсын да өйрәнеп, үзегезгә ниндидер бер күз аллау килә башлый. Аннан соң үзебезнең нинди бер бәләкәй нокта икәнебезне аңлыйбыз галәмдә дип әйтик инде. Хәтта ноктада түгел, күренми дә шикелле, микроскоп белән карасаң да. Һәм бу яктан карасагыз, һәм әлбәттә физика, химия, алар барсы да иҗатта кирәк, чөнки кайбер вакытта иҗат бит әле ул проза әсәрләрдә язалар. Кешеләр мәсәлән бер шундый әсәр укырга туры килде. Мәсәлән, шул биология мәсьәләсендә безнең бит инде бар, мәсәлән, әтисе, мәсәлән, башка кеше әтисе икәнен аңлатты фән кан группасы белән. Ләкин аларның кан группалары туры килмәскә, әти белән баланың туры килмәскә бик мөмкин һәм күп очракта туры килми. Мәсәлән, хатыны беренче группа икән, канының, мәсәлән, анда ире 4нче группа икән, аларның балаларның каны я 2нче, 3нче генә группа була. Анда беренче әнисе белән туры килми, әтисе белән туры килми. Менә шундый төгәлсезлекләр җибәрмәс өчен генә булса да, әдәби әсәрләрдә без буларның барсында бер әйтик, чөнки мәктәп ул безгә, ул безнең сез әллә нәрсә дип уйламагыз. Мәктәп ул бер яктан бик күп гыйлем бирә шикелле, икенче яктан бик аз, барсының да башы гына. Без әлбәттә бик күп гыйлемне белмибез һәм белеп тә бетерә алмыйбыз әлбәттә. Ләкин шушы нигездә булмаса, сезнең күз аллау булмаячак. Бигрәк тә журналист кешегә монда бит әле журналист та булырга җыена торган егетләр, кызлар бар. Журналистларга мәсәлән, мин хәтерлим, Васил Гарифуллин имтихан алганын, журналистика факультетында имтихан биреп караган идем. Ул вакытта сөйләшү булган иде безнең Сәйгуталиев. Анда кирдем дә беренче сорау: Кондолиза Райс кем ул? Менә шундый сорау. Мин әлбәттә аны белдем, Американың госсекретаре икән. Менә журналист кешеләр шундый булырга тиеш. Сез сәясәттән дә белергә тиеш, икътисадында күз алдында базовый, менә күз алдына китерә тиешсез. Шуңа күрә киң карашлы булу ул сезнең өчен бик файдалы. Һәрвакыт бөтен нәрсәне күзәтеп барыгыз. Үзегезнең анда Сабантуйны гына яки анда Ялкын журналларын яки анда үзебезнең менә монда чыккан журналларны гына түгел, хәтта олылар өчен мәсәлән анда Ватаным Татарстан шикелле, Татарстан яшьләре кебек, Шәһри Казан кебек гәҗитләрендә укып барсагыз, сез дөньяны барыбер, хәтта анда хәбәрләр дигән баганалары булалар. Шуларны булса укып барсагыз, дөньяны күз алдына китереп барасыз. Кайда, аннары бик мөһим география фәне. Шул ук картада кайсы илнең кайда икән, бу да бик мөһим. Күз алдына китерү, алар нинди поездда җылы, анда салкынмы, нинди дөнья бар мәсәлән да язырга мөмкин кешенең шигырьдә, мәсәлән, ак гөл карыгына ява торган дөнья бар дип уйларга мөмкин. Андый да юк, мәсәлән, анда кайбер вакытта ярты ел буе яктылык була, полюсларда бөтенсен белергә кирәк. Шуңа күрә монда һәм бөтенсен сөйли башласам, сөйләп бетерергә түгел. Шуңа күрә укыгыз, белегез география, биология, математика, тарих, бөтенсе дә.